Бүгін бізде қонақта Татарстанның халық артисті Резиде апа Шәрәфиева. Нәрсесің енді бірігіз бәләкей, бірігіз ұзын, міне яратасы келмеді көп кішінің. Әміне құлқығызда ерлерге қос сифатлар бар ма? Ұзын, ішке, ябық, қалын тауышы, құдайым. Демек енді сіз рәссам, дизайнер хүнерінде өзлештіргенсіз келіп шығамын. Түн нәрсе, ясыйбыз енді, художник, оформитель нәрсе ішлі, шуны ішлейбіз. Жырлайсы келе. Жырлайсы келу күштілірек. Мұнша кіріп ятабыз рәха біле ауылда. Икеугіні, әні мен сенің секретіні білем деп о қазір. Сізіне де бір клип түсіргенде бір шіше коньяк ішіп бітірген деп сөйлеген. Оны салып берділер енді. Салмайшы болмаянда. Әгер де шылай тағым етселер, ризалашыр едіңіз бе? Қазір ризалашыр едім. Тақдим етішігіне жоқ. Тыныш қына құл шаптылар. Тыныш қына. Бүгін бізде қонақта Татарстанның халық артисті Резиде апа Шәрәфиева. Резиде ханым, қайырлы күннер. Қайырлы күннер. Резиде апа, сіз бетінде халқыбызда эстрадаға өзіңіздің өзіншәліклі тауышығыз білен келіп кірдіңіз. Шынында шындай қолын тауыш. Ялғышмасам башта сіздің тауышына ұшатып бітірмеушілер де болған бұғай ма? Ұшатып дегеннен ұл тауыш бетіндегі екінші түрлері енді. Міне ерлер тауышы кебек. Мен репетиция сағанда, жырлар жырламас енді. Репетиция сағанда, мәселен, мен тірлемәлі мен зәледі. Нендейдер конкурс болды, шында келдік те енді ауылдан. Жырлай сейтәбіз енді мен репетициясым баян білән коридорда енді шында. Бірнеше абзый, шул нендейдер ауылдан енді олар тауын келгендер шулай енді конкурсқа ұлырақ кішілер де бар, ешлер де бар, бала шағалар да бар біздің кебек. Қарайлы опайым, сен екен ерлер деп тұрабыз деп, мен шоқ қатып кеткеннер. Шынды, қалынырақ енді, мен әтек бек жырлайым деп айтам енді мен. Әтек қалыншық жырлаға, мен де шай жырлайым деп. Ол енді қазір тағында қалынайып кетел ол. Олаға ятырғаш. Міне шу тауыш енді. Онарсың әкінләп жырлай, кім ярата, кім яратмай шулай ішінде. Әлі менің тауышқа үйреніп біткенші тамашашы. Теге мені әлі үзеткенші қой бір әулерінде іштілгеледі шулай үгіз кебек үкірәйінді шында дейм. Оларына да енді мен енді үпкелер едірейм. Шыннан да шулай бедейді. Ауыр түгіл едім өне шуңада қарамастан? Жоқ, ауыр түгіл. Жоқ, ауыр болмады. Кім яратты, кім яратмады. Онарсын біз Рауил Ғалиев білен ішләп кеттік бетінде. Біз сірдәшті ішләдік та, Рауил Ғали білен ішләп кеттік, өзі біздің группыны түзіп, шул вақытта да бізді әлі тамашашы, менің өзімні гіне нешектір қабыл итті башлағанда, Рауил білен келіп кірдік та, біздің дуэтлар енді бірге, бізді бір нешекті қабыл ите алмады тамашашы. Менің әлі яқын дұс қатын қызым, енді дұс қызым, нәрсесің енді бірігіз бәләкей, бірігіз ұзын, міне яратасы келмеді көп кішінің. Turmuşumuz naşar tugeke Şükür bəxit şitle putmadı Biz başlayan suyucuna Yazmış midir urtak gitmedi Әкірін гіне шулай кіріп кетіп, яңа мотор жырлар білән, шулай жырларыбыз білән, ол әкірін гіне тамашашыны аласың бетейді. Ол да сеңа иеләшә, сен де тамашашыға иеләшәсің. Шулай кіріп кеттік әкірін гіне. Әнеге міне әйттігіз бетінде шынанда бірігіз ұзынырақ, екіншігіз тәбәне кейме. Әміне бұл дуэт ясау идеясы қойдан келді? Ол біләсіз ме, біз сірдәш ансамблінде эшләдек бетінде бірге. Біз онда біздің шырда 4 жыршы бар еді. Раил Абдурахманов, Инзилә Сәлимова, Рауил Ғалиев һәм мен. Менә біз 4 шушындай бір жыршылар, анда биючілер бар инде, алып барушылар бар. Шушында эшләп келгенде Рината Ғубайдуллин инде біздің композитор, біздің жетекшібіз. Бізге мотор жырлар яза инде, шулай концертлар қоябыз, түрлі шараларда қатнашабыз. Ол айтасы келе, мен инде мында әзір Қазанға шақыра башладылар. Рината абайның айтасы келе, 4 тәке башы бір Қазанға сыймый ол дей. Әйтәсі келе енді, әйдәгіз кім нешек бұлдырала, шығып кетіп, өзігіз түзіп, группы түзіп, шушылай ішлерге деп әйтәсі келді енді. Шундан біз нешектер Рауил білән ойырылып шығып, өзі біздің группыны түзіп, шулай концерттар қойып йөри башладық.
Бу ничәнче ел булгандыр инде? Әле бу шаулы заманнары бит. Шаулы заманы инде бу. Әле җырлар җырламас вакыт. Теге шәһәр чыкмас вакыт. Әйттегез, ирләр тавышына ошаттылар дип. Менә холкыгызда ирләргә хас сыйфатлар бармы? Бар, ничә булмасын. Ул ирләргә хас дип менә ул мәсәлән машина йөртү, әйме? Ул бит инде үзе бер кешегә дә син монда анда алып бар дип әйтмисең, бер кешедән дә син теге мохтаҗ түгел, син үз мөстәкыйльсин. Әйе, утырдың, яратам шул машинага кайтып утыргач, бер кем комачар рәхәтләнеп барасың. Менә ансы бер әйбер. Аннарсың минем холкымда бар, мин әзгенә корырак. Хатын-кыз буларак корырак. Аннарсың минем тагын бер гадәтем бар, менә ул инде ансаның теге мужик кеше дигән ирләр характеры түгелдер ул бәлки. Мин менә әйткән икән шушы вакытта, менә мин бүген әзгенә соңга калам дидем, калдым. Әйтеп куйдым, соңга калам дип. Мин яратам вакытында килергә. Һәм кешенең дә шушы вакытта, менә башка кешедән дә шуны таләп итәм. Мин тәртип яратам. Менә тәртип булырга тиеш, гомумән тормышта тәртип. Ул гаиләдә дисеңме, гомумән бүтән җирдә тәртип булса, ул дөнья алга китә инде. Яшәү дә рәхәт. Ялгышмасам, сез бит инде укытучылыкка укыгансыз, әле эшләп тә алгансыз. Укытучылыкка мин ул инде безнең менә 8нче класстан бит инде безнең авыл Нарат Кешу Минзәлә дә 8 класска хәтле укыйдыр икән, 8 класска хәтле. Аннан инде кем кая китә? Инде анда безнең авылның ярты баласы Минзәләгә бит инде, Минзәлә якын гына, 25 километр. Кем медицинскийга бара, кем укытучылыкка бара, кем сельхозга бара. Менә 3 җир бар безнең китә торган. Укуны дәвам итә торган. Мин инде нәрсәдер укытучы инде миннән бүтән кеше чыкмый бит инде. Тукта инде укытучы булырга җыенам бит инде. Башлангыч класс укытучысы булырга. Шулай итеп 8дән инде Минзәләгә китеп, анда инде 4 ел укып бетергәч, җибәрәләр якын тирә районнарга, ул 3 ел булырга тиеш, син эшләргә тиеш. 3 ел. Целевой кебек була инде хәзер әйтсәк. Каядыр җибәрәләр дә, шунда син мине әллә кая җибәрмәделәр. Мин чөнки әзрәк концертларда катнашып Минзәләдә, мине ничектер яратып, туктале бу безнең кызыбыз, әллә кая җибәрмик дип, шул якын гына Минзәлә районының Кадрәк дигән авылына укытучы итеп җибәрделәр дә, анда укытырга урын юк. Юк, башлангыч класс укытучысы булырга урын. Бүтән кеше анда укытучысы бар һәр классның. Анда интернат бар иде. Анда кирәк тәрбияче. Менә шунда мине куйдылар гына хашымлаган тәрбияче итеп. Шуннан инде минем укытучы булырга теләгем сүнде шуның белән. Мин инде әзрәк укыткаладым инде укытучыларны алыштырып торганда. Ул күп түгел. Шунда берәр атна булгандыр инде Ходаем, шунда 1-2 көн шунда кем авырып китсәме шунда. Шулай итеп мин тәрбияче булып урнаштым да, мин анда 1 ел эшләдем Кадрәктә, бик тырышып эшләдем инде мин. Чөнки Кадрәкнең ул интернат зур гына бер интернат бит инде. Анда балачагалар шул яз, көз, кыш көннәрендә кайта алмаган буран вакытларында якын тирә авыллар, балалар шунда кирип кунырга тиеш инде. Мин шуларның тәрбиячесе. Монда безнең җыештыручы бар иде инде бер авыл апасы. Ул килгәндә килә, килмәгәндә килми. Җыештыруында үзем җыештырдым инде, ул балалар белән эшләгәч, чисталык яраткач, үзем җудым интернатын, үзем буядым, үзем идәнендә юдым, мәш килдем мин анда. Анда инде аннарсың интернаты бит инде матур тотарга кирәк. Анда бер кыз бар иде күрше авылдан, Роза Тимофеева дигән инде. Ул кыз бик матур рәсем ясыйдыр. Мин ди Резида апа унны бетергәч китәм Казанга художник-оформитель булырга, художник рәссам булырга ди. Мин шунда китәм училищега ди бу. Ярар. Хәзер икәүләп рәсем ясыйбыз, мин дә ясыйм, мин дә матур ясыйм. Ясыйбыз шундый нәрсәләр, плакатлар манда кыш көннәренә матур итәбез инде. Интернатны матурлыйбыз үзебезчә. Шулай итеп, минем күңелемә кирип калды, аның шушы менә художник, рәссам, бизәүче булырга китәм дигән әйберсе миңа да кирип калды да, туктале мин әйтәм, мин 3 ел буе интернатта тәрбияче булып эшләгәнче мин дә укырга китәм дип. Шундый бер фикер килде дә, мин шушы теләгемне тормышка ашырдым. 1 ел матур гына эшләгәннән соң
Кеттім де бардым мен де оқырға деп. Оқырға жіберелер иде. Теге башқа жерге генә жібермейлер иде. Менә моның тормышта кирәге чыкты. Ничек кирәге чыкмасын, чыкты. Мин ясарга яратам гомумән, теге идә булганда да картиналарда ясарга яратам мин нәрсәдер. Ул бит аннарсын менә сәхнә образында күлмәкләр, баш киемнәре, нәрсәдер шуның ише әйберләргә килгәндә ул нәрсә башка ниндидер идеялар килә инде, кызык. Менә ничек булмасын килә инде. Ondan соң бит инде Файдасы тия. Сәхнә сезне җәлеп итә башлыймы? Кая белән җәлеп итә? Ул беләсезме, менә шул әзрәк җырлый башладым дидем бит инде. Мин әле һаман да җырчы булам дигән теләк юк бит. Әле монда килдем, укыдым, менә 2 ел укыдым. СПТУ 16 дигән жыл площадкада бар инде, хәзер дә бар. Училище шунда укып чыктым, мин шул хәтле яратып укыдым. Ул училищене. Анда без теге математика, рус телләре юк бит инде. Интектерүче юк геометриялар белән. Анда рәсем ясап, шундый матур әллә нәрсәләр ясап, бик яратып укыдым мин аны. Һәм шунда Рифкат Гомәров дигән саз ансамбленең җитәкчесе бар иде. Ул вакытта инде Алмаз абый Хамзиннарның теге үзеп торган вакытлары, инде яшь чаклары, Хикмәт чаклары. Шунда ул килде дә ничектер җырчылар карап йөри инде. Кайда ничек, нинди җырчылар җырлыйлармы, юкмы дип, ничектер безнең группага керде дә, безнең анда Наил Жаббаров дигән җегет бар иде, ул Шүпрәле районыннан, ул бик матур җырлыйдыр инде безнең Илһам абый Шакиров кебек шундый. Моңлы инде сузадыр инде халык көйләрен. Ул һәм мин, без ничектер менә шул Рәфкать абый белән ул безне сайлап алды да, идегез миңа йөрегез дип, biz әле тасма бар бит әле элек, хәзер юк бит инде ул. Шул клубка biz йөри башладык. Җырлаштырып, баянга инде безне ул саз, мин инде үзем саз ансамбленә мине кушмадылар. Чөнки теге куша торган түгел инде анда тавыш, минем белән интегеп тормадылар. Мин инде үземчә айрым җырлар җырлап, шулай әзрәк җырлаштырып йөри башладым мин. Менә шул укуны битермәс, Рәфкать абый әйтә инде миңа, әйдә мин сине ди, кая керәсең? Мусфакка керәсеңме ди, консерваторияга кертимме ди. Мин юк, мен чаллага айтып китәм, мен художник-оформитель булам дим инде. Менә шундый кирирәк гадәтләр булган инде элек. Бәлки ул яхшы да булгандыр. Бәлки ул минуслары да бар инде аның. Теге музыкальный белем җитмәүнең минуслары күбрәк инде аның. Ул эшли аңлыйсың аны. Кайттым да киттем мен. Бер нәрсәгә ай-хайыбына карамыйча беркемнең. Кайтып киттем дә Чаллыда урнаштым. Товар для женщин дигән бер зур гына магазин инде ул. Хатын-кыз киемнәре, шунда эшләдем мин художник, рәссам бизәүче булып. Теге анда инде хатын-кызларны киендереп, күз булса күзчә, яз булса язча. Мәш килеп 1 ел анда эшләдем. Бик матур эшләдем, яраттым мин ул эшне. Аннарсын күчтем мин шул инде рәссам бизәүче булып, КамАЗ төзи торган үзебезнең шул ни буенча КамАЗда эшләдем. Анда инде бик күп художниклар бергә, минем аерым эшлисем килмәде, бергә эшләдек инде без группа булып. Шулай итеп менә эшләү шул булды. Җырлау тукталды бит инде бу, Чаллыга кайткач. Ярар, шунда матур гына эшләп киләбез, 1 ел үтте микән, 2 ел үтте инде. Җырламыйм инде, матур гына рәсем ясап йөрибез, тыныч гына. Бер заман безнең менә эшли торган күрше бүлмәдә кичкә таба яшьләр киләләр дә җырлыйлар баянга. Репетиция ясыйлар булар. Абый җырлыйсы килеп китте бит миндә, митем булар ниши микән монда. Миндә кереп белештем. Булар конкурска әзерләнәләр икән. Рәсим абый Исламов дигән безнең баянист, музыкант, бик көчле, исән сау инде, Аллага шөкер. Шул абзыебыз шушы егетләр, кызлар белән монда көн сайын шушлай җыелалар инде, репетиция ясыйлар. Мин дә инде үземнең теләгемне әйткәч, әйдә син дә йөри башла дип. Тегендә рәсем, көндез рәсем ясыйм, кич белән җырлыйм, мин репетициягә йөрим. Бик инде теләп йөрдем инде мин анда, бик яратып. Без алдык Хәмдүн апаның Шияле тагын. Аннарсын Хания Фәрхинең музыканты бар иде. Кара, исемен оныттым. Ул инде юк хәзер. Аның Сириннәр дигән җыры бар иде. Үзенең җырын үзе бик матур җырлап йөридер ул. Шул Сириннәр җырын өйрәнеп, мин шушы җырны, 2 җырны өйрәндем инде баянга. Булды җәй көне инде безнең Гренада дигән парк бар иде. Шунда булды бик зур гына конкурс, шәһәрнең конкурсы. Мин шунда катнашасы иттем бит инде хәзер шушы 2 җыр белән.
Birinci urun almasmın mı? Uylamaganda. Şulay birinci urununu aldım da men. Bu meni ezgine etergiş bulgandır indi. Ezerek jırlap yürürge. Şundan soň indi meni Resim abay şulay awullarga, konsertlarga çykkanda algalap çyga turganlar idi. Ул вакытта, ул шурда бик күп фестиваль конкурслар була торган иде. Казанда да, Чаллыда да, әле мин казанлык дәрәҗә юк бит әле минем. Әле мин Чаллылык та юк. Шул тик авыл җирләрендә йөри торган гына әзрәк шумарып. Бер конкурс булды да, ДК Мазда Ринат Абигубайдуллин инде. Ул вакытта Сердәш ансамбленең гөрләп торган вакыты анда кем генә юк инде. Габидулла Хөрмәтуллиннар бик күп көчле составлар инде анда. Шунда конкурска катнаштым да мин. Ринат Абигубайдуллин миңа "Әйдә син безнең Сердәш ансамбленә йөрештер әле" дип, мин анда йөри башладым. Җырларга инде, кич белән шушылай. Анда йөри башладым, концертларга әзрәк алгалый башладылар инде мине. Әзрәк шумара башладым мин. Шумару түгел инде ул. Менә ничек сәхнәгә югыйсә бит инде шул хәтле дулкынланасың сәхнәгә чыкканда. Ярты йөрәк бетә инде анда, әле өйрәнмәгәндә. Чыгып басам. Bir güne mene jilde isken yok mene şalt itken miskin katkan indi olanda sahnede. Nu jırlısı kile. Jırlısı kilu güçlürek. Bir bulayga da sirkini yok, bulayga da sirkini yok. Şunda baskan qadak kibik baskan kile jırlap çıga turgan edim. Jırlıyım, çıgası kile. Şulay aytып ekrin şumara başladım bit indi min. Ezrek sahnede tege bulayga da qarap balası qoşaqta bulayga da. Kişi көрә başladың әзрәк. Менә шулай итеп, экрин генә мин шушы менә сәхнәгә кирип киттем инде. Менә шул Сердәш вакыты, аннан соң Ринат Абигубайдуллин, "Әйдә инде син көндүзен рәсем ясап йөрмә, син безгә генә кил дә, менә бер мин сиңа ставка бирәм" дип, мин гомумән җырларга дип, җырчы булырга дип бер дә уйламыйча, бу рәсем бизәүчене шулай җиңел генә ташладым да, китеп бардым җырларга дип. Менә шул бидем. Беренче сәхнә костюмнарыгызны ясаганда беренчелегезнең дә эшләре булган икән, әйме? Беренче ирем дип әйтим инде, без аның белән 7 ел тордык. Ул рәссам бизәүче, ул ничектер ул укымаган, ул үзеннән үзе менә була бит шундый. Ул Аллаһ Тәгалә биргән аңа ул әйберне. Ул рәсемнәр ясый, нәрсәдер, ниндидер композициялар, нәрсәдер уйлап таба. Шуның ише бик нечкә күңелле, бик талантлы кеше иде. Ул исән сау, Аллаһка шөкер, минем тормышта юк инде. Ул менә аның белән ул туктале бу кырында булайрак, бусында булайрак. Ул бит әле ул вакытта мин бигрәк ношар ябык идем. Аны бу ябык ирен бу төшен булай ябып, бу кырын булай каплап. Шулай итеп күлмәкләр тиккәләп, менә ул аның белән бергә башлап җибәрдек без. Ул инде үзенчә күлмәк ясый, үзенчә тегә, аның менә шушы фасоннары белән, аның тегүе белән мин менә шулай беренче кирип киттек. Менә шулай. Мин үзем дә әзрәк тегә белмим дип әйтмим, чөнки әни безнең кичкенә чагыннан да күлмәкләр тегеп безгә кидерә иде, әни дә тегә торган. Шуңа миндә дә бар ул теге тиккәләп, бузгалап, андый гадәтем минем дә бар. Шул икебез бергә biz менә минем чыккан чорымда ул бәлки теге тавышта үзгә бит индеме, киемнәрдә ничектер икенче төрле, үзебезчә кешечә түгел. Бәлки ул шуңа да әзрәк тамашачыга кызыграк булгандыр мин дип уйлыйм инде үземне. Теге бу яктан да, теге яктан да үзе ношар ябык бит инде мискин. Ул вакытта әле ничектер узынрак та идем кебек мин. Озын ничкә ябык, халын тавышы, Ходаем. Хәзер менә аралашасызмы аның белән? Киңәш кирәк булганда шулай тик күлмәкләр ягында. Аралашмаска аралашабыз. Аралашабыз. Әле ул мине нәрсә ди анда әле соңгы вакытта аның тегүчесе китеп торды. Ул аның үзенең салоны бар инде. Ул минем тегүчем кайтты дип матур тегүчесе. Хәзер ул текми инде. Ул фасоннар белән без аның белән бергә эшлибез шулай. Кил нәрсәләрен бар җыеп кайт дип шалтырата ул миңа. Ул бик матур әйберләр без аның белән чыгарабыз. Хәзер дә күлмәкләр тегәбез шулай. Фасоннары бик күп күлмәкләр тегәргә ул миңа бик күп булышты. Аның бик матур фасоннар уйлап табуы, инде бергәләп уйлап табабыз. Ул бит инде ярар теге үткән гомер үткән бит инде. Аңа ужынлыкта куелган ул әйбергә. Без дус.
Dostlar, onun halini bilişip, nişisin yani nerse şabirisin deyip, bir-birimizin halini bilişip, ol da tanış, min de tanış. Резда апа, siz mene bir intervyuda irigiz turunda söylегенде şunu söz etkensiz, tege yalışmasını цитат etip kitirem. Үткен işke salavat, әнинең сандыгыннан тапкан элеккеге fotolarını da yok ettim. Үткенге бәйләнеп яшәмәс өчен. Yok, үткәнгә бәйләнеп яшәмәс өчен түгел. Ул теге үткән менә хәзер фотографиялар, элек хәзер ул фотографияларны без бит инде нәрсә каядыр телефонда саклыйбыз, каядыр нәрсәдә саклыйбыз. Безнең элекеге фотографиялар бит инде альбомда барысы да. Ул бик күп инде бер сундык. Мин аны ни өчен, үзем өчен түгел. Менә бездән соң бит инде менә Зөләйха бар. Балалар бар, әйе. Ул балаң синең ашап карап утырып, кара бу каян чыккан бу фоталы туй күлмәге белән бу кем бу дип шаккатып тормас өчен ул балага синең үткәнең кирәкме? Ул кирәк түгел. Аның хәзер әтисе бар. Ул әтисен белә. Теге үткәндәге әти түгел инде. Абый аңа кирәкмисең? Ул кирәк түгел. Шуңа күрә мин бөтен фотографияларымды юк иттем. Бисмилла иттем дә, үзе без бергә төшкән фотографиялар бездә юк. Андай әйберләр юк. Кичкенә чагында ничә яшьлек булды микән Зөләйха? Bir 3 yaş bulgandır indi bu. Bu bindi albomunu qaragан. Күргән, теге фаталы, күлмәкле әти түгел бит инде бу. Әни bir мунча кирип ятабыз Зөләйха белән авылда. Икәү генә. Әни мин синең секретны беләм ди бу хәзер. Кызым мәйдәм ни ди секрет? Синең ди башка әти булган ди бу. Аңлатамый бу аны. Әти ди. Башка әти булган синең ди. Kızım meydem ul koya deyip sırrı şul işyasık bala. Kızım ha nerse itirge de bilgen yok biter bu bala. Kızım meydem ul eti upkelede de koytup gitti iğne dim. Anlarsın men eytem ul sekretni. Ul sekret meydem ul senin sekret, ul benim sekret. Sekretni bir koşanda bir kimge de söylerge yaramıyor. Onu unuturga gerek. Dip men şunda aytdim da ularni hozir esga tushirmay unutdingiz. Albomlarni shitartdik bedinde. Mana shulay bir qiziqqina bo'lgan edi. Bu demek endi bolalar turmushuna kerak bir romanга. Kerak tugul, uni kerak sana. Bolaning sening tigi vaqtda kuyovga chiqib, ul yari tigi bolang ondan bo'lsa bu sening ating edi deb ayttir eding balki. Onun menim tigi vaqtdagi turmush ona kerakmi umuman. Şuna ko'ra men ularni yo'q etdim. Onu bir kishi de bilmay yo'q etganini, ani de bilmay, bir kishi de men uni o'zim uni bilaman. Siritkina. Jırlау səlati, resim yasau. Boyanda da oynayısız bu gayri. Hazır oynamıyorum indi. İlk oynadır. Lakin şunday səlat var. Var idi, iyi. Ne bular barısı da qoydan gelir? Bilesizmi? O mene resimge degenden bizning eni yağından Əbi bilən bizning babay pik eybət ömür boyu ol kərzinlər urgan. Kərzinlər urgan, bişiklər urgan, eləyində şu soğuş çırlarından soң, ondan soң sunduqlar yasagan, onun malayları kesip yasılar bitəli bıçaqlar bilən şunday sunduqlar, bələkəginə şkatulkalar kubindan da ramlar, fotografiyalarga ramlar qoyatırgan. Onlar qul menə şu usta bulğanlar, şulay qul işinə. Əti yağından əti bizning bik matur resim yası idi. Ondan soң balay garmonga muzika sələtinə degəndən əti bik matur jırlaydır bizning. Əni də bik matur jırlay. Әни инде үзенчә, әти мен гел үзем кичкенә чакнан әйтәдер, мин әтигә шаган, әтигә шатып җырлыйм дип. Теге тавышта алын инде әтичә. Әни әйтә, менә Рахимкуловлар безнең теге авылга килгәндә ди, әтиң гел безгә кунак, теге без кунарга кергәннәр бит инде элек. Без кунарга кертәдерик ди. Әлфия апаларны инде әйтәсе килә инде шулай. Әни әйтә, әти гармунда баянда бик әйбәт уйнаган. Әйдәле Дамир сине алып китигәле дип ди, әллә нишлә әйттеләр ди. Әни әйтә, алып китәргә дип. Бу кая инде балалар булгач. Менә шулай итеп, әти бик матур җырлаган, бик матур гармунда баянда уйнаган. 4 бала без. 2 кыз, 2 малай. 2 кыз, 2 малай. Сез бит инде иң өлкәне. Иң өлкәне, иң усалы, иң тәртип яратучысы. Тегеләрнең канын эчтемиде мен. Балаларның. Апа бит инде. Кайткач үй җыштырылган тиеш, теге балалар бит эшсез йөргә тиеш түгел, малайым ул, кызым ул. Кызы инде, сеңер инде ул миннән соң булгач, ул инде аңа андый ни булмаган инде без. Теге бала шагалар теге 2 малайны бик каты тәрбияләдем инде.
Алар хәзер дә искә төшерәләр. Син шул бармагың менә шулай тиргәнең дия. Ларны бир җәберләдем бугай инде мин заманында. Бу бит әле иң өлкәне булып бик зур җаваплылык. Бәлки шуңа да булгандыр инде ул. Бәлки дип түгел инде. Әни кайтканчы аларны карыйсың бит. Алар теге малай кеше бит инде кичерәк, 75-70 елгылар булгач, алар кача торган, ул балаларны эзләп, алар чыгып качалар, аларны эзләп, аларны табып, ашатып, әле мин аларга идән себер тәдрим әзрәк үсә башлагач, 3-4 тапкыр себерәләр шул идәнне. Монда чүп калган килеп себерә. Җылый себерәләр дип мине сүгә. Хәзер дә искә төшерәләр. Хәзер менә алар белән аралашып. Ничек аралашмыйсың инде? Туган Шулай ук аларга ярдәмләшеп. Ничек шулай теге хәзер инде андый җәберләү юк инде. Хәлләрен белешеп торабыз. Кем нәрсә эшли, кем нишләгән. Әзрәк инде хәзер бит син булай эшлә дип әйтеп булмый, апа булсаң да. Алар да зур кеше бит инде һәр хәлдә. Әзрәк теге качагында булайрак эшләсәгез әйбәтрәк булмасмысың дигән булып, үзеңнең фикерләрне әйтеп, аларны контрольдә тотам инде мин. Кирәксә кирәкмәсә. Инде менә контрольдә тот, менә ул гадәт булып калгандыр инде ул теге әни кебек, мин икенче әни кебек дип инде аларны тикшереп торам. Кемгә нәрсә эшләргә кирәк? Әле сөйләшәбез дә кызлар белән. Халкымда Ләйсәнә бар бит инде, Ләйсәнә әйтә. Мин алар урынында булсам, сине әллә кача куып чыгарган булыр инде. Бу хатлык кысылуың белән дип, шулай дип көлешәбез инде. Кысылу түгел инде ул теге туган булгач хәлләрен белешеп, булышып торасың. Туган ул бер-береңнең хәлен әле нишләдең дип безнең менә шушы туганнар белән көн сайын без хәбәрләшеп алабыз. Көннең бер вакытында кич мул, көндез мул нишләдең, кем нәрсә эшли, исән саумы дип бер-береңнең хәлен белешеп тору кирәк. Умумән туган бит инде ул. Ул береңә кыен чагында шит кеше булышмый, ул туганың булыша. Шуңа күрә ул туган минем өчен бик кадерле туганнар. Теге без бер-беребезне бик саклап, яклап, менә шулай хәлен белеп кенә торабыз инде. Аларда менә без башта әйтеп киткән сәләтләр бармы? Алар барсы да матур җырлый. Сеңел дә матур җырлый, энекәш тә җырлый. Әле ансаның зуррак энекәш гитарада да уйнап җырлый. Кичкенә энекәш тә җырлый. Аңа да карамастан алар бер дә олай теге минем кебек чыгып, җырлап, нәрсәдер алар тыныч кына калдылар. Ул бит менә була шулай бер менә әйтәләр бит, баланы да бик басарга ярамый дип. Теге кырында көчлерәк кеше булса, ничектер кайбер кеше тынычлана, бу аңа кирәк түгелдер дип уйлый. Шуңа күрә бәлки шулай булгандыр, теге берәү чыгып киткәч, ярар без тынычланып киткәндер дип инде белмим. Алар да андый энекәш инде минем уртанчы энекәш инде өченчесе баянда да әйбәт уйный, шулай кычкыртыбрак, уйнаштыргалап, җырлаштыралар үзләре өчен. Булай алай кызып китеп сәхнәләргә чыккан кеше юк. Авылга еш кайтасың бүген көн. Бик еш инде, кайтучысы мин күбрәк. Чөнки безнең бит сәгатьлеш түгел. Аннан соң гастрольләрдә күп йөргә туры килә инде. Әлмәт, Уфа, Минзәлә, Казан, Шалла арасы инде гел кайтып йөрүчесе мин. Чөнки беренчедән рульдә үзем кайсы вакытта кирәк, матур гына җыенып чыгып китәм, бер кешегә җанласы юк. Теге вакытын чамалыйсың инде, кайда нәрсә эшлисең. Шуңа күрә иң күп кайтучысы мин инде. Мин Шалладагы энекәшем инде. Ул якынрак булгач, инде буларны әле кем эшли, кем нәрсә. Шуңа күрә авылны мин бик яратам. Бик яратам. Качагында монда Казан тирәсендә йөрисең бит, өйле җирләрдә. Үтеп киткәндә дә тәрәзәләренә карап, кешеләрнең өйләренә карарга ята, матур, люстрасы эленгән челтәре, нинди матур. Менә шундый рәхәт. Авыл. Ул рәхәт. Ул теге бала чакмы, яшүсмер чакларым, ул аның шул хатирәләр бәлки авылның шулай яраттыра торгандыр. Белмим, мин авылны бик яратам. Бүген көндә нигез Аллага шөкер исән сау бит инде. Авылда әни исән сау, әле монда Казанда, әле балалар караштырабыз бит инде. Хәзер балаларны карарга кирәк, чөнки бер теге сеңелнең баласы 17 яшь, монда 16 яшь, энекәшнеке тагын ничә яшь. Хәзер теге кичкенә вакытта караганда, хәзер контроль күбрәк кирәк. Шуңа ашаганмы, нишләгән нәрсә белән тегендә кирәк түгел әйберләрдә утырмыймы телефонда.
Yani şulay ezrek bizni kontrolde tutqalı balalarını indi. Tutur için kış günü alıp kilebіз indi enini. Eni indi, min hazır iröndim indi degen bula indi özünçe. Koytas kilen hiç kilmesin. Ezrek koytarıp kilgeliyiz indi anı. Көңілсіз bulmasın deyip. Yoz başından koydup giteyinde eni, koytarıp koyabız. Onda tavuklar, ürdekler, kubindan da Allah moltu var, bakışa, turmuş koyni. Biz de şunda koynuyuz. Allah'a şükür. Mine baştarak aytып кеттік, дуэтта Рауил абаймен жырлауыз турындаймы? Мындай дуэт дуслық болмаса бола ала ма? Дуэт неше булмасын. Ул дуэт күп менә мен инде Рауил белән генә түгел, Артур мен Хажиф белән дә без дуэтлар җырладык. Алай дисәң менә дуслык булмаса була алмый шул. Артур белән дә дус бит без. Дус булу кирәк чыннан да. Алсу белән Абылханова белән безнең дуэтлар бар, без аның белән дә дус. Рәвил дустым белән дә дус. Дуслык кирәктер инде. Ул теге хөрмәт итмәгән дус булмаган кеше белән дуэт җырламыйсың бит инде. Ул да синең белән җырламый, син дә аның белән җырламыйсың бер караганда. Дуслык кирәктер. Ир-ат белән хатын-кыз арасында дуслыкка ышанасызмы? Нишләп ышанмаска? Ышанам. Минем якын тирәмдә гомумән артист булмаган, җырчы булмаган кешеләрдән тышта минем ир-ат дусларым бик күп. Алар мине дә хөрмәт итеп торалар. Мин аларны да бик хөрмәт итәм. Менә якын дус, туган кебек итеп. Алар шундый шит кешеләр алар, алар шундый мине хөрмәт итеп, туган кебек итеп торалар. Алар минем янымда бик күп. Мин аларны чыннан да аларны хөрмәт итәм. Аларга менә чын дус дип карыйм. Без сезнең белән бер Орчада очрашкан идек узган ел, ялгышмасам. Нишләдек без анда? Әдәби сабан туйда очраштык. Шунда мин сезгә бер сорау биргән идем. Сезнең өчен җыр сайлаганда көенә күбрәк игътибар итәсезме, сүзләренәме дип. Сез шунда әйткән идегез, әгәр дә җырның көе матур булып сүзләре туры килеп бетмәсә, яисә киресенчә булса, бу җырны кабул итми минеке түгел дип. Аның сүзе мәгънәле булырга тиеш. Миңа шулай, мин башта сүзләрен укыйм. Аннарсын кошагында бит менә җибәрәләр авторлар, бер генә куплет җибәрәләр дә, сүзе бик матур сыман, көе дә матур. Син аның мен әйтәм җибәреп бетерә әле, калган ниләрен, шигырьләрен, инде куплетларын шулай җибәрәләр дә, кошагында бик матур була беренче куплет. Икенче, өченче куплет шуны инде бутап гына була. Андыйлар да бар. Шуңа күрә теге башка куплетларында укып, карап, сүзләренә карап мин җырны алам. Аның әле теге көйгә караганда сүзенең яң мәгънәсе мөһимрәк. Көйдә матур булсын инде. Теге көйе әллә ямсыз булып, сүзе бик матур булса, тагын бармый бит әле. Туры килә, берсенә ятарга тиеш. Аннарсын синең тавышка да ятарга тиеш. Теге көй җырлар тәкъдим итүчеләр күп. Мин инде үземә кирәк башта сүзенә карыйм. Сүзе миңа туры киләме, минем халәтемә туры киләме, кайбер бит әле сүзләрне әйтәсе дә килми. Менә әле соңгы вакытта Фирзәр бер яңа ел алдыннанмысың, бер җыр җибәрәм мин сиңа ди. Җибәрде. Аның сүзләре ялгызлык инде. Хәлең ничек демиләр дигән. Ялгызлык турында җыр инде бу. Ой, мин әйтәм бундый, бу җырны минем җырлыйсы килми, чыннан да аның сүзләре шундыйрак инде. Әйтәсем килми бу җырны. Миңа калмый ул җыр. Но бик матур инде. Сүзе дә матур, көе дә матур. Җырлап китешле көй. Фирзәргә юк дип әйтергә ярамый. Мин куркып Фирзәрдән. Начар сүз ишеттермен дип куркып, аңа гына түгел, җыр матур чыннан да. Мин әйтәм ярар. Мин моны җырлыйм. Но бу миңа дип кагылмаган. Миңа кагылмый. Мин аны мин дип җырламыйм. Башка кешенең җыры дип җырлыйм. Шулай. Ялгызың, фәләнең дип, үземә тидертмичә генә җырлыйм. Бу җыр әйтәм миңа тими, миңа кагылмый дип. Чөнки бер Марсель Иванов миңа байтак еллар инде, 10 ничә елдан моннан элек бер җыр язган иде. Яңа елга керәм ялгызым дигән. Менә шул җырны аны инде гитаралар белән хикмәт итеп яздырдым да, мин инде ул рок стилендә булды. Шуны яңа ел алдыннан җырлап,
Менә яңа елны бер үзем каршыладым, бер елны. Шуңа күрә ул минем ничектер менә монда кирип калган. Теге җырның ние сүзләре миңа, мин җырласам шулай булыр дип. Шуңа күрә бу җырны мин үземә багышлап җырламыйм. Шулай дип әйтеп куйдым үземә. Алла сакласын. Шуңа теге минем җыр түгел дип җырлыйм. Шуңа җырларны үземнең менә халәтемә туры килгән нерәк җырларга тырышам инде. Шуңа бу Фирзәрнең җыры бу аерым бер җыр. Бүтән минеке түгел. Җырлыйм гына дип җырлыйм. Аннан соң сезнең менә кайбер җырларыгызда сизелә, элегрәк анда мәсәлән булсын, мин синең бәхетең дип җырласагыз, тора бара ул синең бәхетең. Бу да шуңа мин. Ул синең бәхетең, саңа дип әлегә сүнгән. Әллән турында, хыялы бүгендә, якты йолдызым син бүген. Ул синең бәхетең дип мин аны кайчагында мин синең бәхетең дип җырлыйм да, тамашачыларның кырында янында иптәшләре утыра бит инде. Шунда әйтеп куям, ул синең бәхетең дип әйтәм. Шулай гына ул, шулай дип җырла ул мин дип әйтәм бит. Тегендә арада әйтеп куям, ул да синең бәхетең дип. Мине генә утырмасын, анда теге кайчагында юбилейларга барабыз, туган көндәр юбилейларда җырлыйсың, теге үзеңә атап җырлыйсың бит инде. Мин синең бәхетең дип теге юбилейында. Анда мин түгел бит инде аның бәхете, янында утыра. Шуңа күрә ул синең бәхетең дип, анда бит әле юбилярның кайчагында хатын-кызны бергән юк бит аның. Кайсы көнләшә, кайсы нәрсә кара бу, нәрсә дип җырлый минем иргә дип күзенә карап дияр. Шуңа күрә әзрәк теге минем исемемнән сезгә багышлап җырлый дия, шулайлар итеп җырлыйсың, белгән юк. Ситуациясына хәленә карап. Төрле хәл була. Сез бер ара телевизион сериалларда күренә башлаган идегез, төшкән идегез. Күренә дип, ул сериал Зөләйха Тугаш булды, улаймы? Миңа менә шушылай тәкъдим иттеләр дә, шушы кинода катнашырга инде. Мин катнашмыйм дип әйтәсем килә, чөнки әле Зөләйха кичкенә, бер 6 айлык булды микән инде ул бала. Аны бит әле ташлап чыгып китәргә дә җайсыз. Укып чыктым да, мин менә юк, әйтәм, мин булдыра алмыйм дип, кире бирмәкче итәм инде. Шунда миңа инде Миләүшә Ләбибовна нәрсә әйтер дип мине куркыттылар да, туктайм, әйтәм, мин моны уйнамасам, әле телевидениягә әйтәм, әле күренеп торабыз бит инде. Аның анысы искилары күп бит инде аның. Туктайм, әйтәм, я телевизордан бүтән күрсәтмәсләр дип куркып катнашасы иттем мин монда. Ул бик мин аны инде менә шул киноның башыннан башлаганым, ыңгырашып. Төннәр кай эшләр була инде, ул әле баланы бит ашатасы бар. Кайткач карыйсы бар. Үзең формада булырга тиеш бит инде. Шулай итеп башыннан озагына хәтле теге кешегә, тегеләргә сиздермичә генә инде үзем сугып җөрдем инде мин. Теге инде каршы килгән булсаң нәрсә инде фәлән дип. Аннарсын кино чыккач, карагач, үзем сөенеп куйдым. Карадым, әйтәм, шул хәтле матур чыккан, теге үзем башта иң беренче үзем утырып карадым. Башта әйтәм, үзем утырып карыйм әле. Башта үзем уялып куйым кайсы җирендә, теге уяласы җирләрендә дим инде. Шуннан соң мин аны бер кашында караганым юк. Мин утырып карап чыктым да. Әйтәм, ярар. Мин аны беләм кайда нәрсә барын. Шуңа күрә бүтән караганым юк. Үзеңне бар ничектер караганда, ялып та китәс бик кеше караганда. Бу синең бөтенләй башка төрле тәҗрибә. Башка төрле. Анда әле башта минем ачуландыра алмый интектерделәр мине. Мин анда ачуланырга тиеш бит. Нишләпсең син ачуың килмимнисең синең дия. Аннарсың шушылай сәгать 3ләр җитә бит, һаман сузылабыз. Анда кайный ачу килгәнне бит чыгарып булмый бүтән чагында да. Уже монда кайный башлый, уже кайтырга кирәк. Бала бар бит әлендә, бәләки бала. Шулай әйткәч, теге сүздәрне әзрәк кырысрак әйткән. Менә син дә ачуың килә башлады. Менә шулай кирәк дия. Шулай төшерә. Матур гына не килеп чыкты, ул фильм килеп чыкты. Һәм мин инде аны карагач, карар мин әйтәм, ярый, ыңгыраша булса да, ризалашканмын әле дип, бик сөендем мин аңа катнашуыма. Әле бит аны менә ел сайын күрсәтәләр. Ел сайын күрсәтәләр. Бары бер истәлек инде, бары ничектер. Яшьлек, хатирәләре истәлек. Моннан ничә ел яздырылган әйбер бит инде. Әгәр дә шулай тагын тәкъдим итсәләр, ризалашыр идегезме? Хәзер ризалашыр идем. Тәкъдим итүче генә юк.
Сезнең шәхси тормышыгыз тамашачыга сер кебек гомумән. Беләсезме, сер кебек дигәннән мин гомумән менә хәзер бит инде Instagramнардан кем куя баласын, кем нәрсә эшләгән. Күп бит инде андай әйберләр. Анда инде кайбер әйберләр генә кала күрсәтелмәгән. Мин гомумән андай әйберне яратмыйм. Гомумән минем Зөләйханы да күрсәткәнем юк. Нәрсәдер менә шул каядыр шунда туган көнмә нәрсәме дип кенә сораган менә шул интервью, шуның ише җирләрдә генә мин әз генә. Теге әниле, Зөләйхалы җирләрне күп андай әйберне куярга яратмыйм. Гомумән фотографияләрендә күрсәтергә яратмыйм. Гомумән минем нәрсә эшләп йөргәнемне бөтен дөнья белмәсә, мин тынычрак яшим. Шуңа күрә мин аны бер кашанда кычкырып йөрмим. Теге Зөләйханы да күрсәтәсем килми. Аннан соң Зөләйха үзе тоже менә шундый. Ничектер карточкага төшерә башласаң да, кызым әйдә инде бас инде дия, аны көчләп ачуланып бастырабыз. Бүгенге көн иртәгә булмый, ул бит истәлек дия, үзебез өчен дип. Аны куеп булмый, аның рөхсәтеннән башка. Теге куясын килсә дә кайчагында. Ул яратмый үзен куйганны. Шуңа күрә гомумән мин үземнең менә шәхси тормышымны bütün мир бу фәлән эшләгән, каядыр барган, жал иткәнме, итмәгәнме, кемгә кирәк ул? Сиңа күп кеше синең өчен бәлки сөйнеп тә тормыйдыр. Былай мин тынычлыкта, мин аны үземне дә саклыйм, үземнекеләрен дә саклыйм. Ул кирәк тә түгел. Беренчедән теге күз тию дигән әйберләр бар. Ул бит әле күз тию, ул может бәлки ул сиңа начарлык белән карамый. Ул барыбер тия, кешенең күзе каты була. Кирәкме соң ул? Кемгә кем кирәк? Шуңа күрә мин үземнең шәхси тормышымны да гомумән кайда нишләп йөргәнемне мине бер кеше дә белми. Кайда нишләп йөрү бер хәл теге бүгенге. Юк, беләм инде, аңлыйм. Куялар бит әле менә мәсәлән, мин хәзер эшкә киттем, менә эштән кайтам, менә кибеттә. Анысы бер хәл. Анысын да аңлыйм. Аннан соң кайбер кеше бит инде, менә монда ял итә, менә монда фәлән. Кирәкме соң ул? Анысы да бер хәл. Ләкин менә Резидә Шәрәфиева дигәч, менә әйтәләр дә Гүзәл Уразова дисәң, башка кеше әйтәсең, аха, ире күз алдына килә, мәсәлән, әйме. Күз алдына килә, ул җырчы түгел. Аха. Резидә Шәрәфиеваның ире кая диләр. Ире янында. Янында ул җырчы түгел. Димәк, шундый теге публичен танылган кеше булмагач, күрсәтергә кирәкми дип саныйсың. Күрсәтергә кирәкми дә, ул үзе дә бердә җыгылып китеп күрнәсе килеп тормый. Аны бөтен кеше белә. Артист тирәләрендә бөтенебез беләбез аны. Аның бөтен мир белүе мин аны кирәк дип тапмыйм. Үзе публичный ул кеше түгел, ул үзе сәнгатьтән ерак кеше дип әйтәсез. Сәнгатьтән ерак кеше ул гомумән теге кайбер кеше була бит, теге фотографировать, менә карточкага төшәргә яратмаучы Зөләйха да шуның кебектер инде. Теге бик теге ялварып кына төшерәбез, шундый менә кеше кырында балкып тора торган мин фәлән дип тора торган түгел инде. Матур гына, тыйнак кына, тыптан гына йөреп тора торган. Менә Үзен эшләп. Резидә ханымның тормыш иптәшен күрергә теләүчеләр өчен бу сорау. Резидә апа шуларга шикләтеп кенә булса җавап бирик әле. Бүгенге көнегездән канәгатьмесез? Бәхетлемесез бу? Мин менә әлхәмдүлилләһ шөкер. Аллаһ Тәгалә күпсенмәсен, мин менә хәзерге вакытымда, хәзерге шурымда, хәзерге яшемдә мин бик бәхетле. Әйтәләр бит, яшьлеккә кире кайтырыйммы, кайтыр идем дип җырлыйбыз бит инде, кайтмас идем. Миңа хәзер рәхәт. Менә якыннарым исән сау. Аллаһка шөкер, әни, балам, Кырымда ирем, туганнарым, барыбыз да исән саулар. Бөтенебез дә үз тормышлары белән матур гына яшәп яталар. Бер-беребезгә булышып, хәлләрен белешеп, дусларым, якын миңа менә минем юлымда очраган яхшы кешеләр, алар да менә хәзерге вакытым, хәзерге халәтем мин хәзерге халәтемнән бик канәгать, мин бәхетле. Үземне бәхетле дип хис итәм. Теге кирегә кайтып нәрсәдер анда тагын ниндидер хаталар ясап хур буласым юк. Менә шушы төштә генә торырга кирәк. Исән сау булып. Булганна шөкер ит. Булганна шөкер ит. Шулай да тормышка ашмый калган хыялыгыз бармы берәр нинди? Юк, алай теге башка кешеләр кебек әллә нәрсәләр тормышка ашмаслык хыялланганым юк. Мин үзем булай бик хыялый кеше. Менә каядыр барганда, машинада барганда да, минем машинада барганда тып-тыныч барабыз без.
bir nindi radyo jırlamay, bir kim jırlamay, yok dağına. Bik kirek bulsa, yoңа jır irenesi bulsam, küyün koyup, akırıp jırlap baram, indi min üzüm gine bulganda maşinada. Bulay, min üzüm gine yürgende, o mümen. Kızlar bilen yürgende tıp tanış maşinada. Min yoratam uylanıp barırga. Tabiqatga qarab, нәрседер xiyallanıp, бар инде тиге үйлер түзүп, бу үй мин анарсың менә рәсем бизәүче дисең бит. Бу үйнең бу кыры менә шулай булачак. Бу кырның аның менә шторысының нинди төстә булып, кайда кыстырылып куйганына хәтле күз алдына килеп, бу кырында шулай булачак дип, менә шундый ниләр бар инде, тиге фантазиялар. Шулай дип әкрен генә хыялый үземчә. Тормышка ашайын ул әкрен генә. Aştırıp, ekranına aştırıp gidesin, tınakına, tınışkına. Turmuşka aşmaslık, hıyallar uylağanım yok olay. Turmuşka aşarlığına uyluyoruz. Uylağanı aşa. Aşa, Allah'a şükür. Kızığız Züleyxanın sizin yol boylap ketüğün tiler edegizmiz? Sahne turmuş. Tileyim indi. Tillerge yok biten de. Ol minen de olay deyip eytirge eytmem indi özüne. Kişkine şağında, mene kursaklı şağında deyip indi şundan başlangan. Men sыңлап кына бит инде 40 яш толарга 3 күн кала таптым бит инде Мизрай ханым. Әле мин бер 8 айга хәтле җырлап йөрдем. Кылсак монда зур бит инде. Киңрәк әйберләр кигән булам инде үземчә күренә инде күренүен. Чакыргач барам инде. Матур гына. Шунда мине күргәч, хатын-кызлар инде күбрәк, иратлар түгел. Кайбер теге мәгънәсезрәк хатын-кызлар. Шоққатып, қызың да өзің кебек болар инде деп гүл менә минем теге курсакка теге не кебек һөҗүм итәр кебек шундый ташланыр кебек менә шундый кычаклап нәрсәдә тотасы итеп. Мин шул мине баланы юк мен әйтәм булмый. Менә шулай итеп мине тотып теге мәгънәсезрәк кешеләр кырыннан шулай китә торган идем. Булмый икән ул, мен шулай әйткәч. Ул әйттем бит инде берничә тапкыр шулай әйткәләп йөрдем мин аны. Зüleyxa ул үзенчә җырлый. Кичкенә чагында инде әнисе җырчы бит инде. Бакчага барабыз, маңа җыр бирәләр. Кирип китә җырның башыннан. Озагы юк җырның, көй юк. Озагына чыгып җитәрмибез. Шуның белән бүтән җыр бирмей башладылар. Хәзер инде алай дисәгез, хәзер җырлаганда көй бар үзенең. Без инде шуның белән мин тынычландым. Анда инде укулелеләрдә алдык, нәрсәдер уйный торган әйберләрдә алдык. Ул теге ни булмагач, слух дип әйтәләр бит русча әйткәндә, ул аны чыгара алмый көйне. Шуңа күрә ул анда маташты инде үзенчә уйнап. Без аны әзрәк йөртеп тә маташтык та, аннан соң инде мин үземчә, ярам әйтәм нәрсә бала интектерергә. Көй булса була, булмаса юк дим инде. Мен әйтәләр, нишләп аны йөрткән булсаң була ул дип мине ачуланган кешеләр бар инде, укытучылар. Йөрткән булсаң дип. Бәлки Аллаһ Тәгаләгә шулай кушылгандыр, кирәк түгел дип санадым инде мин аны. Ул аны качагында, менә хәзер мин ди уйнаган булыр идем, ноты белсәм дип әйтеп куйгалы юлан үзенчә. Мин инде аны әзгенә булай гына үткәреп җибәрәм инде үземчә. Ярый инде кызым әйтәм дип. Аңа бит инде син көйң юк дип әйтәлмисең. Хәзер аның көйе бар, үзенчә җырлаштырып йөри ул. Үзе җырлый, кушыла, теге урыс җырларына да кушыла, татар җырларына да кушыла. Үзенчә җырлый, ярар үзенчә җырлагач. Шулай тиеш булгандыр. Кем итеп күрәсез? Менә бу бик ни сорау инде бу. Бик катлаулы сорау безнең өчен. Без инде кичкенәдән үк, менә 5 яшьтән үк әни кем булыр микән? Мин җырчы булам, синең кебек дип йөргән иде башта. Кызым аңа әйтеп булмый бит инде. Кызым, мин әйтәм, менә шул барсларда, тагын берничә Болгар радиосы концертларында берничә дуэт ясадык Зөлейха белән. Анда әле әйтәләр бит инде. Әле кичкенә вакытта. Без инде аны бик авыр лыклар белән яздырадыр. Көйгә бит әле туры киләсе. Әле теге мин җырлап торганда, моны колакка куеп, көйне туктатып, былай җырлап бетереп, тегеләй кушып, былай кушып, моннан җырны җыялар бит инде. Шул килеш чыгып җырлыйдыр без моны. Аннан соң әле зуррак үскәчендә шулай җырладык. Кызым, мин әйтәм, үзебезнең концертларда да әзрәк алып чыктым инде, әзер материал булгач, кызым әйтәм, әйдә дип. Әни, ул баштарак, кызым әйтәм, мин чыгасы килми моның сәхнәгә. Акча бирәм дим. Акча белән. Башта кичкенә чакта 500 сум бирәдер. 500 сум, хәзер үсә башлагач 500 сум әз бит инде моңа. Хәзер ниндидер бер телевизионны инде чакырдылар да Мейдан каналында ахрысы. Зөлейха инде зуррак үсеп килә инде бу.
Неше 7-нче класс булдым икән. Юк, бу риза түгел, юк ди. Юк, җырламыйм ди. Кызым, мен әйтәм, әйдә инде зинһар өчен, анда мин түгел ди, миндә үзем акча бирәм түгел, апалар бирә акчаны дип тегеләр. Хәзер ни 5000 ди миндә бу уйлады. 5000 уйлый бу. Ну, акча инде ди. Ну, хаман уйлана бу. Хәзер әни әйтә 5000 кызым үзем бирәм ди. Әнинең җырлатасы килә моны. Шулай итеп, кызым әйтәм җырласаң гына 10 бирәбез дип әйттеләр дип. 5000 үзем биреп, әни 5000 өстәп 10 булды бит инде бу. Шулай итеп җырладык без моны. Аннан соң кызым әйтәм әзрәк кабатлыйк. Ул бит инде плюсны бит инде без тамашачыга сидергә тиеш түгел. Микрофоннар тотып, нидә күзгә каршында җырлаштырабыз бит инде. Юк, моны ул бит барыбер ди, үзе җырлый ди. Мин нитми бу. Җырлыйсы иттәсе килми моның күзгә каршында. Уйламый да бу сәхнәгә чыгуны. Мәйтәм анда кызым шу хәтле күп ул аны чыкканы бар бит инде булай. Менә балачага хәзер ул ничек үзен тотар ансын белмим. Хәзер чыкканы юк. Бер нинди курку юк күрсәң. Менә ничек чыккан әйме сәхнәгә бер дә гел чыгып тормый инде бала. Шортлатып микрофонны алып безгә җырлап, мин монда дер кылтырап торам инде. Микрофонны булай тотсагына ярар иде теген кулларына кысып алып. Теген вакыты җиткәч кысып алам инде теген микрофонны куйсын дип. Шулай итеп җырлап чыгып, менә шулай акчага гына җырладык. Акчага җырлый. Хәзер акчага да җырламас. Мөгаен. Шулай итеп, менә шулай гына акчалы гына булды инде безнең җырлау. Хәзер менә уйлыйбыз бит инде нинди һөнәр. Үзең тартылган бер җир бармы икән? Ул инде рәсемдә ясаштыра, безнең сеңелнең кызы инде менә дизайнер, художник дип әйтим инде. Укырга керде бит инде, укып йөрибез бик матур гына. Рәсемне дә ясый. Ул бу минеке түгел ди ул. Бу минеке түгел, тегенекен карый да. Менә без әле һаман уйланабыз, 9-нчы класс, инде безгә уйларга кирәк инде кем буласын. Безнең ул иң авыр безнең менә кем булу. Ул да уйлый, мин дә уйлыйм, әтисе дә уйлый, бер фикергә килә алмыйбыз. Инер кем булып бетербез? Ул бит әле менә шушы һөнәр дибез бит инде, аның акчасы бармы дип сорый. Менә бит ул хәзерге балача. Һаман акча. Һаман акчага корылган. Шуңа күрә әле ярар Аллаһ Тәгаланың бер көне килеп җитәр дә, мен әйтәм насыйбы булып, берәр юлыбызда мен әйтәм бер акыллы кеше очрап, дим инде булыша торган бер нигә кирип китәрбез әле дип өметләнеп торам әле үзем. Әле башым җитми кая нәрсә эшләсен. Менә Зөләйха белән сәхнәгә чыкканда плюска җырлау турында әйтеп киттек бит, әйме? Менә үзегезгә чыкканда еш җырларга туры килә. Мин минуска җыр, чөнки ул плюска җырлаганда син ул әйткән сүзләреңне, гомумән җырыңны син тамашачыга җиткерә алмыйсың аны. Плюс ул плюс. Әле син аның теге плюска җырлаганда, эй Ходаем, бакырында ничә тапкыр кабатлыйсың микән дип, әле шул гомер буе җырлап йөргән җырыңны синең әйме минуска. Син аны плюска җырласаң, теге кырында ничә тапкыр кабатлыйдыр әле дип, ул менә шундый тормоз була, ул бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә ул минус, ул аны бит тамашачы сизә. Ул синең кыяфәтеңнән сизә. Гомумән ул сизелә. Ул тамашачы ул синең менә шәч бөртегеңә хәтлетегеннән астан карап, синең ул бөтенләй бер күренә астан. Шуңа күрә минуска җырлау рәхәт ич инде ул. Әтәшең чыкса да шунда әзрәк интеп китсәң дә ул минус ул. Син анда шын күңелдән рәхәтләнеп җырлыйсың. Җырлыйсың, сөйлисең, тамашачыга үзеңне җырыңны аңлатасың дип әйтимме. Бик сирәк. Ул була плюска җырлау. Ул була ул менә сабан туйларда. Ул урамнарда, кыш көннәрендә менә җырлыйбыз бит инде, ни тирәсендә чашы диерем инде, тирәләрендә җырладык кыш көннәрендә. Анда инде плюска җырлый алмыйсың син. Минуска җырлый алмыйсың, плюс анда сине көйләп торучы да юк. Ну шул барыбер шул мескен плюсың өстеннән акырасың инде анда. Шундый андыйлар булмыйча калмый инде, андыйлар була. Сәхнәдә менә кызыгычлыклар булганы бармы? Бар. Күп түгел ул. Бар. Сөйләсәм, беләсезме, ул инде үткән хәл бит инде әйме. Сөйләсәң дә ярый инде, куркыныч түгел. Сөйләгән дә. Мин теге исем ул концертның нинди зур концерт икәнен әйтмичә генә сөйлим әле. Аны уят булмасын өчен. Хәзер шушылай бик матур гына зур артистлар, күп артистлар җыелган зур концертлар бара инде. Исемен әйтмичә генә сөйлим. Мин шунда ничәдер көн инде
falan gününde de var. Bir günde bir jır, bir günde bir jır. Menim kitme sügen yar degen jırım var idi. Hazırda var. Menen Allah bir sel ele jırlap yürüyüm, yoңартып, dege ezrek düşürüp, көтәреп degендей. Шуңа миңа бию куяс иттеләр. Мин бит инде сәхнәдә артык бии торган кеше түгел. Ничек баскан, шулай әкрен генә үземчә инде. Хәзер 4 егет инде монда. Монда ниндидер бию хәрәкәтләр ясарга кирәк миңа. Bir куплетында инде ярар. Бу хәзер мин репетициягә барабыз бит инде. Кызлар миңа әйтәләр: "Син Резида апа микрофон, нәрсәдер массажка тотып булса да җырла." Мин әйтәм, мин бу җырны төнне уятсалар да җырлыйм, дим. Дәй, ул җайлы җыр үзе. Дим инде үземчә. Юк, тотканда тотам, тоткамаганда тотмыйм. Ә бит бигәндә ул менә шушылай кирип, чыннан да ул кирәк икән. Син бит бийсең, бер кулың синең биемәй. Җырлый бийсең бит инде. Yok, men bunda бию күнегүләре өйрәнәм. Миңа иң мөһиме шушы кырда, шушы җегетне былайтып үтеп, былайтып эшләргә бию. Җыр түгел башта. Ярар. Хәзер башланды бит инде концерт. Шәчләрне ясатып, минем әле күлмәгем шундый кешечә түгел. Ул крючок белән бәйләнгән. Кара, анда теге скелет кебек ничектер күренгән җирләре бар. Ишеннән теге тән төсендәге Туқыма инде ул шәрә түгел. Ерактан ул шәрә булып күренә. Шундый күлмәкләр мен бик куе. Шундый мәзәк күлмәкләр. Мин моның белән килеп чыктым бит инде бик хәтәр генә, шуклы инде. Хәзер чыгуым бер, әйме чыккан да ук, тигенең алдагы бер ние, крючок белән бәйләнгән әйберсе арттагы бер әйбер белән эләкте дә, булар икесе бергә ябышып калдылар, бу миңа кымашаулый. Ну, атларга кымашауламый, ну Былай кымашаулый. Аха, бу кирде бит инде. Былай дип алып булмый. Всё, жар китте монда хәзер. Бара плюс. Бию булгач плюс бирәс иттем мин монда. Нишләптер? Ярар. Хәзер ике куплетны җырладык бит инде. Биеп җырлыйбыз. Хәзер ике куплеттан соң зур гына проигрыш бар. Шунда 4 җегетне үтәм, берсе ята, берсе тора. Шунда инде нәрсәдер эшләргә кирәк миңа. Хәзер мин шушыны эшләп йөргәндә Хәзер bir ара менә зал, зур зал бит инде, залда тынлык бит инде. Менә шибендә өшми торган тынлык. Залдагы итте. Менә шундый бер гул булды, әймит. Залда. Ишетәм. Теге икенче, өченче куплетның кыш үтеп язлар җиткәч, язу урып фәлән җиткәч, ди бу. Ди, мин тегендә. Ике җулны җырлады бу. Мин монда Менә ничек шуны шок микән улаймы? Мин моны ишетмим. Менә ничек шулай ишетмәскә була? Ул шоктыр инде әйме? Җырлаганны ишетмичә биеп җөрим. Гел онытылып, шаккаткыч хәл. Полный. Хәдип теге җегетне әйләнгәндә, анда бит әле экраннар тора тегендә. Мин үземнең күземнең нинди теге йөземне, күземнең нинди кыяфәттә икәнемне әйтә алмыйм. Диде бит инде матур гына 3нче юлыма теге китмәсә татам дип күзне белмим ничек икәнен. Ну хама алып җырлап киттек бит инде. Үзем генә беләм, әйме? Хаманы җырып чыктык бит инде без. Нишләгәнемне үзем генә беләм. Хәзер аны ярар бу чыгып киттең дә битте бүгенгә дип, әйме? Хәзер бер номердан соң бер егет белән дуэтыбыз бар. Тиз генә күлмәкне салып. Ярар, күлмәкне салдык, теге күлмәкне кийдек. Хәзер дуэтка чыктык битне, бissa инде плюс түгел минус бара. Ну син моны бит инде халыкка хәзер аңлата алмыйсың, бу минус дип акыра алмыйсың ошо тегендә. Хәзер без моны җырлап чыктык. Әйе, матур гына. Тыныч кына кул чаптылар. Тыныч кына. Әйме? Матты ни белән генә. Шуның белән кирдем дә мин. Мин йөземне бәлки теге агарынып киткән, нинди хәлдә икәнен белмим. Азакта бит инде банкетлары бар инде көн сайын, теге фуршат кебек җирләре бар. Килеп кирдем дә салават миңа карап нәрсә булды дип. Миңа карап. Мәйтәм мин биеп чыктым. Дим хәзер. Аңлады бит инде бу әйме? Все, мәйтәм мин кайтып киттем, мин биеп чыктым. Әле икенче көндә бар бит. Көн сайын яңа җыр.
Şundan әйберләрімі жидім да, қайттым да, киттім. Қазір бір достым, как раз шул 4-ші реттемісің, ол дос барған еді шул концертқа. Қазір мен мұңа шолтыратам. Концерт бітті бетінде. Мәйтем, мен міне шундай шок бола бете, мен мәйтем жырладыммысың, жырламадым. Мен шундай шоктай. Жырламадың дей. Дейбі. Дейді міне шул дәрежеде. Ол түнні вообще жоқлау жоқ енді. Мен бір атына ұйықламадым. Тігі күнлерде бетінде башқа киім, башқа жырлар. Ол мен енді тамашашыға, онда бетінде тамашашылар күн сайын бір кішілер де келерге мүмкін, чүнки күн сайын екінші түрлі артистлар, екінші түрлі жырлар. Тігі ансын білген жоқ тамашашыны, шулық тамашашыда болдырға мүмкін. Енді мен тігі қалған 2-3 күнде тырыштым енді. Дәйі, живьем жырлап, бір нетіп алынғаш, шында салават әйті, мен әйттім де, бір сөзді әйтпәгіз резедегі, әйтесі болмағыз деп әйтіп қойдым де. Міне шында көрсәгіз әйме, міне ол қазіргі вақыт болса бәлкі ол алай қалмас ие. Бір кіші, бір сөз әйтмәді шында меңа. Тігі ялғышып та, ғымымен журналистлар да, нешік олай болғандыр ол. Әлі шында сөйлешіп алабыз да Милоша Ләбибовны, олар да шында бетінде қорап отырғаннар. Милоша Ләбибовны әйті, мен сені жәлләдім, резидәді. Жәлләдім дейінді шыннан да. Анда енді соңынан 2-ші күнде бетінде жігітлер білен, звук операторлар білен сөйлешәбіз бетінде. Бұлар әйтелер. Бізді бұлай қорап алап, осқа қорадық дейінді, бейін жырламайын бетінде тігінде микрофонсыз бейіп жүріп. Бұлар бүтінсі де бұлай осқа қорағанлар да, бұлай деп кіне көтеріліп кіне қорайлар екен, меға қоман мен бейіп жүрейін де. Бұлар мүскіндер үйалып, мені жәлләп. Мені шулай етіп, ол тыныш қына шулай өтіп кетті. Менің өзім әйтуші болмады енді. Сөйлеуші де болмады. Міне ол менің үшін бек зор не болды енді бұл. Міне шулай ішлерге керек, мен деген бик ауыр болды. Ол минаны бик ұзақ енді міне анарсың юбилейлар, туған күнлер, тойларда бар бетінде әйме. Ғұмырымда тіге яқын келіп, кіші қырына келіп, бик жырларға яратмын мен әйме. Қырларына басыплар жырлы, менде бұл плюске жырламай, минусқа жырлы деген әйбіріні растлысы етіп, бұл минусқада жырлы біле деген әйбіріні растлап, қырларына басыплар жырлы мен. Холықта бетінде танылған кішілер турында көп сөйлерге орталар, түрлі сөздер үйрейме. Сізіне де бір клип түшіргенде бір шыша коньяк ішіп бітірген деп сөйлеген. Бір үк түгілінде бірін үк ішсек ол қатылы сен жырлығанымды көресіңіз. Бұл шынықта болған хәл? Жоқ, бұлдығын ше болмасын. Ол Гүлсине Сабированың «Язмышым сірлері» деген жыры бар еді әкірінгіне. Оны яздырдылар бір Зеленодольскийның қоядыр бір оқ пианинымысың топтылар енді. Шеп ол Зеленодольскийда болған, ол Қозанда да болғандыр енді ол құдайым. Ол нендейдір бір ДК, қатырләмейм дейін ДК-да, оны қойдылар шулай сәхнеге, ол яғылмай тұрған. Ремонт вақыты емесің ол, қыш күні бейт ол. Ремонт вақыты, онда салафанлар білән бортиклар ясап, бортик деп әйтемейді, шулай қырлар ясап, онда су тұтырғандар. Мемтада суда отырға дейш. Тігі рояль дерсің, ол неде тұра? Су ішінде тұра. Шында нелер, розының, нелері, шешеклерінің тожлары yüzіп жүрей. Шулай айтып, шундай хәл. Мен шунда отырып тұрға тейіш. Юш болдырға тейіш. Мына сен отырары шул түтін шыға, ауыздан түтін шыға. Мен аны қазіргі вақытым болса, бір қошында ризалашмасыйым. Әлләнде оқшалар берем дейселер де. Чүнки сәләмәтлік бетінде ол қазір бізге шыннан да ең қиммәтлісі сәләмәтлік. Шуңа күрә ул яшчак олар коньяк алып кергәннәр инде. Резиде олай булай туңсаң дип, анда туңмаска мөмкин түгел. Анда менә шушы салып бирделәр инде. Салмыйчы булмаган да. Ул коньяк кына да булыша алмадан да, ул менә теге мотор гына җырлап утырасың бит индеме? Аннан соң икенче дубльне төшергәндә башта туңып аласың, итеп туңып аласың дәйме? Аннан тагын әзрәк расслабляться итеп, теге әзрәк түзәсең теге төшергәнче тегеләр. Менә ул шу хат, әле белән күлмәге дә шушындый моннан нигенә, баугына, ярым шәрә, ул клип дип ул бик не булды инде. Бик шулның булышлыгы булганнар инде. Захарий беренче авырмадым мен. Нанда бір шыша ішіп бітірген деп язған. Бір түгел инде үзләре дә булыштылар, инде алдашмасыннар.
Резида апа татар эстрадасының бүгінгі халәтенә ничек бәя бирер идегез? Сезгә шума? Беләсезме, ул татар эстрадасына ошый дип бик талантлы яшьләр бар хәзер. Миңа калса бик матур тавышлы, гомумән үзләре матур, тавышлары матур, көчле тавышлар бар, бик көчле шаккаткыч тавышлар бар. Ансы сөендерә. Аннарсын төрлесе бар бит инде арада. Төрлесе бар, җырлый белгәне бар, белмәгәне бар. Барсы да җырлый дибез бит инде әйме. Аннарсын ул әзрәк комачаулый да ул сәхнәдә белер-белмәсләрнең җырлавы. Менә алар бит татарча җырлый. Алар синең үз телеңдә, татар телендә җырлый, ана телендә. Җырласын. Аның җырлый да ул төшеп кала кирен генә. Аның теге җырчы дигәне тавышлы, көчлесе аның барбер шушы нидә кала. Сәхнәдә кала, эстрадада кала. Аның килде киттеләр бар төшеп кала. Шуңа күрә алар да җырласын. Аларның да җырлыйсы килә. Алар бит ана телендә җырлый. Шуңа күрә мин бер дә теге шушы һава бөтен кешегә җиткән кебек, аларга да җитә, һава да җитә, урында җитә. Сәхнәдә җитә. Сәхнәдә җитә. Энесенең кенсегелен кем бара, дуста, туганы шуның ише. Кем керәләр, шуны бөтенесен кертәбез, театрларга йөрибез, мәш киләбез. Аллага шөкер. Резида апа, безнең тапшыруның шундый бер күркәм традициясе бар. Алданрак килгән кунак киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Без менә махсус сездән соң кем икәнен әйтмибез инде, һәм шул аноним була инде кунакка сездән сорау кирәк. Беләсез, мин үзем китап укырга бик яратам. Бик сирәк укыйм. Гастрольләрдә, поездда гына укыйм. Көне-төне укыйм. Укып бетергәнчә укыйм. Ул менә миннән соң килә торган кунак китап укыйм икән. Хәзерге вакытта нинди китап укый икән дип беләсе килә. Китап уку бик зур эш инде ул. Тапшырыбыз ахырында блиц сораштыру, әйе яки юк дип җавап бирәсе була, Резида апа. Һәм тиз-тиз итеп, сезне нахакка рәнҗеткәннәре бармы? Юк. Үз-үзегез белән сөйләшергә яратасызмы? Әйе. Чит илгә күченеп китәр идегезме? Юк. Тәнкыйтьне кабул итәсезме? Әйе. Бик нык үкенгән гамәлләрегез бармы? Бар. Әйе. Алмачуарны Тукай язганмы? Менә ансын әйтәлмим. Юк та юк. Галимҗан Ибраһимов. Юк. Үпкәләткән кешене гафу итә аласызмы? Әйе. Еш елыйсызмы? Юк. Үзегезнең җырлаганны тыңларга яратасызмы? Әйе, ничек яратасыңмы дип тыңларга кирәк инде. Чөнки бит җырны син үзеңне тыңлый камилләшәсең. Ничек тыңламыйсың инде? Әйтик, мәсәлән, радиодан. Радиодан җырлыйсың, аңа кушылып җырлыйсың. Ярату ул бер, үзеңнең бит әле җырлаганда бу кырын була, иттәсе калган дигән әйберләр күп була. Чөнки кай чагында җырны яңа килеш, өйрәнмәгән килеш яздарга туры килә. Күп җырны. Аннарсын син шумарып бетәсең, ул теге язганча җырламыйсың, башкача җырлыйсың. Шуңа күрә менә бу кырын була, иттәсе калган дигән ниләр була инде, ничек булмасын. Резида апа, һәм инде әңгәмәбез азагында безне карап утырган тамашачыларга нинди теләктә каласыз бу камерага? Мин теләр идем саулык, сәламәтлек. Аннарсын минем шундый бер матур шигырем бар, сөйлим әле шуны. Хәзер бит менә урамда яз кебек бит яз исе килә. Шундый яз сүзе белән. Урамнарда һаман кар булса да, календарда инде яз җиткән. Бу тормышта бар да вакытлыча. Кышлардан соң барыбер яз икән. Ничә еллар шулай кабатлана, калмый җирдә яуган карлары. Соңга кала, я иртәрәк килә. Юк язларның килми калганы. Иң мөһиме имин язлар булсын. Һәр көн безгә уңыш иңдерсен. Яшәү бәхет дигән сүзләремне һәр бер кеше ныклап сеңдерсен. Тыныч булсын дөнья, илләребез, бәрәкәтле булсын йортыбыз. Сау сәламәт яши алсак иде. Барыбыз да яше, картыбыз. Бәхет килер язлар белән диеп, яз айларын гына көтмәгез. Һәр бер көннең ямен күрү кирәк. Гомерләрне әрәм итмәгез.